Это шкаф для стерилизации инструментов горячим методом с программным обеспечением. То есть мы закладываем программу на стерилизацию, закладываем инструмент в шкаф, и программа уже автоматически его стерилизует. Стоматология бүлеге мөдире Ринат Насибуллин бүлектә яңартылган җиһазлар белән якыннан таныштыра. Алар зур тырышлык куеп Татнефть акционерлык җәмгыятенең 14 миллион сум грант акчасын отуга ирешәләр. Моңа өстәп район хакимияте дә читтә калмый, 1 миллион сум күләмендә акча бүлеп бирә. Безнең стоматологиядә быел бик күп үзгәреш булды. Безгә китерделәр яңа оборудование. Без аны җиңдек грант буенча ПАО Татнефть урнаштырды безгә грант. Шул грант буенча без алыштырдык бөтен оборудование стоматологический. Биредә хәзер җиһазларның барысы да яңа заманча. Теш табибының эш урыныннан башлап компрессорлар, стерилизацияләү өчен шкафлар, инструментларны саклау аппаратлары да яңартылган. 50 ел гомерен теш дәвалауга багышланган Татарстанның атказанган табибы Рәхимә Гомәрова да үзгәрешләргә сөенеп бетә алмый. Яңа оборудование да больнойларга да әйбәт утырырга, үзебезгә дә бөтен әйберсе бар. Баладан инде интенсивность хочешь, шулай ителә, утны. Стоматология бүлеге 50 меңнән артык халыкка хезмәт күрсәтә. Шул исәптән Сәвәләй һәм Бигеш авылы җирлекләрендә теш дәвалау бүлекләре эшли. Биредәге үзгәрешләрне пациентлар да сизгән. Очень удобное кресло. Я, как Ландыш Вериловна сказала, засыпает. Это она, наверное, про меня сказала. Мне иногда даже кажется, что я посапываю. То есть реально это как косметологическая даже процедура. В большом расслаблении проходит лечение. Иске җиһазлар яңаларына алыштырылды. Хәзер бинаны капиталь ремонтлау мәсьәләсе тора. 30 ел элек төзелгән тешләрне дәвалау бүлеген 2023 елда тулысынча төзекләндерү планга кертелгән. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.